Хайырлы көн Татарстан, хайырлы көн хөрмәтле телевизор караучылар. Студиябызның бүгенге кунагы балалар һәм өлкәннәр өчен бер юлы яратып яза. Аның турында Тукай шигъриятенә тугры иҗат итә дип әйтәләр. Милләтебез, телебез, гырыф-гадәтләребезнең бүгенгесе һәм киләчәге турында борчылып яши ул. Хайырлы иртә, туган җирем, хайырлы иртә, торган җирем, илем, көнем, балаларым, авылларым, калаларым. Хайырлы көн, хайырлы төн, килеп җитте көткән сәгать, изгелекләр кылыр өчен чыгып торсын төрле сәбәп. Елгаларым көнгә ага, көндә ага, үзәннәргә бу таңнарым ак каймактай томан яга. Сөзәк тауның итәгендә чәчәкләргә көн кагыла. Эй, сылула кайын кызы, ак тәненә күз чагыла. Яфракларның серләшүе моңнар сала әйткән сүзгә. Табигатьнең үзе булып эндәшәмен бүген сезгә. Хайырлы иртә, туган җирем, илем, көнем, балаларым. Уяныгыз, ямыйсы бар бу дөньяның яраларын. Эмира ханым, менә бер иҗади очрашуда сезгә шундый сорау биргәннәр. Үткән тормышта сез кем булгансыз дип. Һәм сез моңа бәлки мин кыш булганмындыр дип җавап биргәнсез. Менә бу нәрсә белән бәйле булган икән. Элек сез үзегезне ирексез хис итәсезме икән? Әллә киресенчә менә бүгенге тормышта иреклек җитмиме икән? Ни өчен шундый җавап булды? Очрашуларда кайчагында балалар менә һич көтмәгән шул кадәр матур, шул кадәр истәлекле сораулар бирәләр. Гаҗәп. Бу да шул бер очрашуда шулай бирелгән. Гадәттә менә укытучылар аларга өйрәтеп куя бит инде. Менә кайбер балалар шул хәтле үзлекләреннән матур сораулар бирәләр. Шул әйткәнмендер, чөнки ул бит инде очасы килү, иреккә тартылу һәрбер кешедә бар. Миндә дә бар ул. Uşası kelu tilegi ol менә әллә кайларга ушып китеп дөньяны күрү, ныграк күзәтү, табигатьне мин бик яратам. Күрәсең, шул ниндидер теләк булгандыр ул вакытта ул балага җавап биргәндә бу сорауны. Сез 60-нчы еллар шагыйрәсе һәм шул вакытта сезне Тукайыбызның иҗатына тугры кала дип әйтәләр. Менә бу сезнең хәләтегездә, сезнең иҗатыгызда нидер каршылыклар тудырмыймы? Юк, каршылыклар тудырмый, без бит инде барыбыз да, бөтен каләм ияләре алар Тукайга тиңләшергә тырышалар. Хәлбуки бу әйбер бик мөмкин булмаса да. Тукай иҗатына тартылу, Тукайга тартылу ул инде һәрбер каләм иясендә бар. Шуңа күрә ул бернинди каршылык тудырмый торгандыр дип уйлыйм. Мин шул 60-нчы елларда бурын төртә башлаганмындыр. Һәм беренче иҗат җимешләрегез район газетларында дөнья күргән икән. Бу вакытта күбрәк нәрсәләр сезне дулкынландырган, нәрсәләргә багышлап, бәлки кемнәргә багышлаптыр шигырьләр иҗат иткәнсез икән. Район газетларына мин гомерем буе рәхмәтле, чөнки алар мине үстерделәр, канат бирделәр. Бик күп берничә район газетасына мин языштым, үзебезнең Актанышныкында языштым, Мөслимнекендә языштым, Минзәләнекендә инде шигърияткә якынрак килеп языша башладым. Чөнки анда чын шагыйрьләр эшли иде редакциядә. Алар мине һәр вакыт шул үсендереп, күңелемне күтәреп, темалар биреп яздыралар иде. Гомумән алганда балалык шырым минем горурлану, менә үзебезнең татар милләте белән аларның акыллы, зыялы, талантлы кешеләре соклану бар иде миндә. Бу миндә әткәйдән килә. Әткәй безнең шулай. Ул бик күп укыйдыр икбез, өйдә дә әткәй инде безгә күрсәтмә бирәдер, шуны укыйм калмагыз дип. Башта күрәсең, ул үзе дә укып чыккан булгандыр инде, ул бик күп язучыларны беләдер. Фаилне дә әдип кенә дип йөрде инде ул әткәй. Каләм ияләренә бик зур хөрмәт белән карый иде әткәй. Шундый кеше укытучы булганлыктан мин ул әллә үзе дә языштырган ул мәкаләләр.
Ул беренче 32-нче елда беренче комсомолның беренче съездында чыгыш ясаган кеше әткәй. Аның тавыш бик көчле, бик матур иде. Һәм шул чыгышын мин эзләп таптым. Ул Кызыл Татарстан газетасында басылган әткәйнең чыгышы. Менә әткәй азрак үзе дә каләм тибрәткән кеше ул. Шуңа күрә инде әдипләргә, язучыларга хөрмәте бик зур һәм горурланып, шәхесләр белән гомумән әткәй шәхесләр белән бик нык горурлана белде бит татар халкының зур шәхесләре белән. Хәтта район җирлегендәге кешеләр белән дә ул менә аерып шундый талантлы кешеләрне санап, горурланып искә ала торган, сөйли торган безгә. Ул горурлану хисе миндә менә шул гаиләдән килә торган сыйфат һәм менә әле мин хәтерлим, сез сорау биргәчтем, бу бөтенләй яңа сорау булды минем өчен. Горурланам дигән шигырымда чыккан минем шул 59-нчы еллар булды микән, ул 60-ка керде микән, ул әллә аннан да алданрак булды микән, бер өлешен эзләп таптым мин ул яшьлектә чыккан, бала вакытта чыккан шигырьләрне, иҗатларны. Менә әйе, горурлану хисе миндә кичкенәдән бала вакыттан ук. Әтиегез сез белән горурланып өлгердеме? Әйттеме сезгә, кызым, син белән горурланам? Әйткәннәрдер алар, бик олылар иде инде, киңәшкә кирәк булганда, иң беренче минем белән 5 бала бит инде, минем белән киңәшәләр. Менә туганнар мәсьәләсендә нигә фатирлар алышу, кичкә төпчек улына инде фатир алып биргәндә дә киңәшәләр, нитәләр, зурлыйлар, әткәләр шатланалар минем өчен. Менә тәнкыйтьчеләр ягыннан килгәндә, сезнең турда бер тәнкыйтьче начар сүз язмаган икән. Әйе, нәкъ шулай. Хәтта бөтенләй башта гел аралашмаган кешеләр дә ана шул иҗатларым күренә башлагачтан шундый яхшы мәкаләләр яздылар. Энҗапа Мөэминова, аннан соң инде даими аның белән аралашып киттек. Көтеп алам мин синең хәтта мәкаләләрен көтеп алам дип, мәкаләләрең шигырьгә тең синең дип хатлар язадыр. Аннан соң Әсхәр Габиди, мин аны бөтенләй дә белмим. Ул бик әдәбиятка якын кеше булган, алар бит инде ул вакытта татар теле укытучылары, алар бик әдәбиятка якын кешеләр. Ул вакытта фидакар гел яратып, әдәбиятны яратып эшләгән кешеләр алар. Хәзер дә юк дип әйтә алмыйм. Менә мин Мөслимнән Дилбәр Гарифуллина дигән ханым Күбәк мәктәбе укытучысы. Шул кадәр әдәбиятны белә, шул кадәр яратып, минем иҗатыма кирип китте ул хәзер. Менә Мәгариф журналына 6-нчы санына дәрес эшкәртмәсе бирде. Электә дәрес эшкәртмәләре бирә иде минем иҗатыма багышлап. Менә шундый да әдәбиятны яраткан укытучылар бар. Алар укучыда, үзенең укучысында һичшиксез әдәбиятка мәхәббәт тәрбиялиләр. Минем укытучыларым да шулай булды. Менә мәсәлән мин Мөхәммәд абый Гарифуллинны аллалап һәм зур рәхмәт хисе белән искә алам. Хәзерге көнгә дә кадәр онытканым юк минем аны. Ул мине бөтенләй менә нык итеп якынайтты әдәбиятка. Укырга, Казан утларын, башка тәнкыйть күзе белән карарга да өйрәтте ул. Өйрәтеп утырмый ул. Үзенең мисалында без шуңа өйрәндек. Нидән Минзәләдән бит менә бик күп язучылар чыкты, Минзәлә педучилищесына. Аның укучылары бит ул. Гөлшат апа Зәйнәшева шунда укыды. Менә Сарманнан Васима Хәйруллина анда укыды. Без бер шырдарак, бер еллардарак укыдык. Аннан соң сәнгатькә киткән кешеләр байтак булды. Асаф Валиевләр шунда укыганнар. Гомумән укытучы буларак та алар бик яхшы кадрлар булып чыктылар. Минзәлә педучилищесы бик көчле училище иде, уку йорты иде. Анда ханым белән мин шат. Менә сез күп кенә иҗади очрашулар үткәрәсез. Һәм ул мәктәпләрдә булсынмы, югары уку йортларында булсынмы, һәм шул очрашуларда сез телебез турында, гореф-гадәтләребез турында, милләтебез турында мәгълүматлар җиткерәсез, сөйлисез. Бу сезнең өчен мөһим. Ә менә бу яшьләр бигрәк тә кызыксыналар микән? Алар өчен бу нәрсәгә кирәк? Менә кызыксыну тоясызмы алар ягыннан? Төрле аудитория була, төрлесе була. Кайчагында әйткәнемчә, менә бөтенләй дә көтмисең, балалар шундый йотылып тыңлыйлар алар. Көтмисең, шундый катлаулы уйлар бар икән бу баланың башында дип. Әле ул бәләкәй була, мәсәлән, кичкенә була. Шундый җитди сораулар бирәләр, шаккатып үзең дә шаккатып торасың.
киләчәгебез бар дигән сүз бу. Мин бик шатланып кайтам менә шундый очрашулардан, шундый актив балаларны күреп, шундый фикерле балаларны күреп, бик шатланып кайтам. Һәм билгеле, минем бер хатын-кыз балалар һәм ана буларак аларга бирә торган бер соравым бар. Бер шигыремне укыйм да мин, мәсәлән, бала кайтты дигәнне түгел, нәни бала дигән шигырьне укыйм да, шуннан соң кемнәрнең энекәшләре, сеңнекәшләре бар, кемнәрнеке юк, менә шуларны сорыйм, аннан соң һич шиксез мәйтәм, тугансыз калмасыннар дип телим мин балаларны. Менә шуңа китереп җиткерәм үземнең әңгәмәмне балалар белән аралашып. Ул тугансыз калу нәселләре дәвамлы булсын өчен. Телләре дәвамлы булсын, халкыбыз дәвамлы булсын өчен. Ул бит инде бер үзең калу бәхет түгел ул. Бер үзең бер генә бала булып яшәү бик, мин мәсәлән аны хупламыйм. Минем үземнең һич шиксез 3 бала булырга тиеш гаиләдә дип карыйм инде мин. Мәсәлән, үземнең дә өчәү иде, Алла бер балабыз инде гомерле булмады. Менә шуңа очрашулар вакытында балаларга шундый бер орлык та салып җибәрәм. Әти-әниләрегездән яңа бәби көтү сорагыз дип инде, теге тугансыз калмасыннар дигән теләк белән әйтелә бу фикер минем. Чөнки үземнең менә икенче кызымны алып кайткач, олы кызымның ничек шатланганын күреп торам, ничек туган кирәген күреп торам. Менә гомер итәбез бит хәзер. Менә мин хәзер туганнарым булмаса, миңа бик кыен булыр иде. Алар миңа һәр даим булышып торалар, һәр вакыт без бергә, Аллага шөкер. Туган бик кирәк гаиләдә. Гореф-гадәтләребез шулай ук безнең милләтебезнең билгеләүче бер шундый мөһим әйбер. Һәм сез гореф-гадәтләребезгә шулай ук битараф түгел. Бу әлбәттә инде иҗатыгызда да чагылыш таба, һәм менә безнең телевидение фондында да саклана бик матур бер язма. Шуны бергәләп карап китик әле. Бу безнең нәкъ менә матур чигелгән силгеләргә багышланган. Ярар. Шиккән сөлге яшьлек истәлегем, яз гөлләре моңлы гөрләвек. Шиккән сөлге минем гомер юлым, кышкы буран, җәйге күлләвек. Шиккән сөлге яшел алан, урман, көзге сагыш, зәңгәр бузлавык. Шиккән төсләремә карыймын да, эндәшә алмый торам бер авык. Шиккән сөлге бүләк балаларга, күзләремнән күчкән нурларым. Нишәмә төс, нишә җыру анда, һәр кайсында минем кулларым. Шиккән сөлге әниләре төсе, сагынганда искә алырлар. Янып торган яз гөлләре шиктем, гомер үтәр, гөлләр калырлар. Эльмира Шәрифуллина, танылган шагыйрә, студиябезнең кунагы. Без әңгәмәбезне дәвам итәбез. Эльмира ханым, менә сез Мәгариф журналында хезмәт иткәнсез узак еллар. Менә тәрбия бирү, минем белүемчә, сезгә шулай ук бик тә якын нәрсә. Күңелегез борчыла сезнең бу турда. Әйе, һәр вакыт борчылып яшим мин. Һәр кеше ул бала вакыттан билгеле нигез бала вакытта салына. Һәр кеше тәрбияле булырга тиеш. Хәтта менә язучы үзе дә зур тәрбиягә ия булган кеше булырга тиеш, һәм күпмедер ул педагог та булырга тиеш. Чөнки галимә түгел, педагог кеше инде ул баланы, кешене тәрбияче, ул тәрбияләүче. Шуңа күрә мин тәрбиягә бик нык игътибар бирәм. Ул инде билгеле әйткәнемчә гаиләдән килә. Без гаиләдә 2 әбекәй белән бер өйдә торып үстек. 2 әбекәй, бер бабакай белән. Шуңа күрә бездә менә бу тәрбия мәсьәләсе ярамый, бик каты куелган иде. Аннан соң әйткәнки укытучы булганлыктан да инде ул юк, ярамый, монысы болай ярамый. Менә шул әйберләр безне шактый рамкага кертеп, шактый кысаларга кертеп, менә шу тәрбия орлыгын салганнар. Аларга бик зур рәхмәт, урыннары җмакта булсын. 2 әбекәемнең дә, бабамның да, әйткәнкием дә вафатлар инде хәзер. Менә шундый гаиләдән килә торган сыйфат ул тәрбия. Шуңа да инде әйткәнемчә иҗатыгызда шу балаларга багышланган балалар темасына шигырьләр күп. Шигырьләр бүген дә миңа калса
шундый шигырьләрнең берсен яңгыратып китерсез бугай. Әйе, балалар темасы, балалар әниләр, балалар темасы минем иҗатның төп кызыл сызыгы булып бара инде ул тәрбия һәм балалар әниләр темасы. Ул кая барсаң да минем йөрәгемә тия, нинди генә очрак булса да, менә теге ташландык балалар да мине бик нык борчый, ташландык балаларның язмышы, хәлбуки алар әйбәт тәрбияләнсәләр дә балалар йортларында. Менә теләп тапкан бала инде ул бөтенләй икенче. Менә бу теләп тапкан бала авызыннан язылган бер бала тода дигән шигырьне тәкъдим итәм мин хәзер. Галибәне яктырып алтан аткан чагында, сандугачлар җиһанга моң тараткан чагында, зилзиләләр куптарып үзе яткан карында, җанлыдан җан яралды. Шәшәкләр баш калкытып нурга төренгән мәлдә, бар табигать уянып җырга күмелгән мәлдә, бәгырне пара җан ачысы телде дә, җанлыдан җан яралды. Җанлыдан җан яралды. Җиргә, күккә, тирә-юньгә яңа аваз таралды. Яңа аваз таралды. Бер сират күпре кичкән ана бер рәхәт сулыш алды. Бар матурдан матурырак, кыйммәтледән кыйммәтлерәк, үз җаныннан газизрәк бала тудырды ана. Бүген таңда дөньяга кеше тудырды ана. Шул кадәр матур, шул кадәр мәгънәле. Күздән яшьләр килә хәтта. Хәтта хәзер мин аның дәвамында укыйм. Җыр кайта дип атала икенчесе. Күркәм йыла, бәби кайткан йортка, бер артлы керә күрше аршы. Һәр кем ризык белән, аш-су белән китерәләр шулай бәби яшы. Рәхмәт сезгә, мең рәхмәт сезгә. Кардәшләрем түрдән узыгыз, ата-анасы алтын канат белән үссен диеп күрше кызыгыз, телисез ишәне. Изге теләк һәр кем күңелендә. Төкле аягың белән, эй нәни кош, авыз салдың бүген өемдә. Күркәм йыла. Бәби кайткан йортта кадерле сүз, иркә, наз, кадер. Бәби кайткан йортта кыш өстендә чәчәк ата кызыл канәфер. Бәби кайткан йортка шатлык кайта. Сөю кайта, нур кайта. Бәби кайткан йортка мең мәшәкать белән күкрәкләргә тулып җыр кайта. Бик матур, бик рәхмәт сезгә. Килеп көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен. Алда да менә сезне илһамдыручы вакыйгалар күп булсын. Амин. Тормышыгыз, иҗатыгыз гөрләп барсын. Бик рәхмәт сезгә. Зур рәхмәт үзегезгә, чакыруыгызга. Бик зур рәхмәт. Бүгенгә менә шулар. Мин Әхмәтҗанов сезнең белән иртәгә кадәр саубуллашам. Һәр көнегезне матур фикерләрдән генә башлагыз.